Әрмәгәзәтерлек барлыгы 400 баш бездә, җир 2000 гектар. Лениногорскидан әтиле уллы Хәбибуллиннар фермерлык эшен бергә алып бара. Бер-беренә терәк булсалар да проблемалар күп. Ашлык хакы, сөт бәяләре түбән, зыянга эшлибез ди Фәнзәт Хәбибуллин. Субсидиялар аласы тулысынча, чөнки монда белгәнебезчә зур инвесторлардан алганда субсидиялар безгә калганы гына. Шуңа күрә тигез бүленсә бик әйбәт булыр. Дистопливга бәяләрен әзрәк төшерәләр, өлгетне бәя белән бирсәләр бик әйбәт булыр. Съездга килүче фермерлар өчен уртак борчу бу. Залда республика районнарыннан 160 делегат җыелган. Уртача яшьләре 43. Бу үзе үк борчуга сала диләр. Яшьләр фермер булырга ашкынып тормый. Узган ел яңа 38 КФХ оешкан. Тик эшен туктатучылар 3 мәртәбә күбрәк. 148 фермерских хозяйств у нас закрылось. 148 фермерлік хуҗалыгы ябылды. Орша, балык бистәсе, Кукмара, Мөслим, Әгерҗе, Баулы, Спаста күп андыйлар. Моның сәбәпләре нидә? Җентекләп анализ ясарга кирәк. Уртача алып карасак, һәр районда шәр фермер эшләми дигән сүз. Алар үзләре моның сәбәбен соңгы еллардагы бәя тотрыксызлыгыннан күрә. Пока крестьянның, фермерның жилкысы бар, ул жилканы поддержать кирәк. Крестьяннан сатып ала торган бәя ул булырга тиеш адекватны дип әйтәбез инде, значит, промышленное производство запрещено, потому что тракторлар алына, сельхозмашиналар алына, и, значит, алар бик дурной бәядә. Любой элементарный комбайн, простой гына комбайн 13 миллион тора. Ул анда крестьян хозяйствоны бөтен, значит, акчасын түләп тә алып бетерә алмыйлар. Фермерлык һәм шәхси хуҗалыклар узган ел 128 миллиард сумлык азык-төлек җитештергән. Авыл хуҗалыгы продукциясенең 44% аларга туры килә. Экологик чиста азык-төлеккә ихтыяҗ да тиешле бәядә булырга тиеш ди Камияр Бәйтимиров. Бүген амбарларда 12 миллиард сумлык ашлык саклана, ә ул акчаны үсешкә юнәлтеп булыр иде. Кыш көне сөйләшеп куярга кирәк, кайсы ергәсен без ул игенне итәргә тиешбез, кемгә сатырга тиешбез. Ә без көтеп торабыз, кемнәр килеп алыр икән. Алай булмый. Икенче проблемалар субсидиялар турында. Субсидиялар фермерских хозяйстволарга да, шәхси авыл хуҗалыкларга да, икенче авылда эшләүче эшмәкәрләр вакытында килергә тиеш. Теге алдан давай сез эшләгез, анысы без субсидия түләйбез. Алай юк. Без әйтәбез, бер субсидия булырга тиеш. 1 гектарга и все. Үз чыгышында министр Марат Җәббәров җитештерүне арттыру һәм продукцияны күбрәк эшкәртү кирәклеген әйтә. Шул ук субсидияләрне алу өчен билгеле бер таләпләр үтәлергә тиеш. Ветеринария буенча эшне көчәйтергә кирәк. Шунсыз югалтулар зуррак булырга мөмкин. Большая проблема. Бүген зур мәсьәлә ул ашлык хакы һәм логистика. Зур предприятиеләр элеваторлар төзи, тимер юл өчен вагоннар сатып алына. Без 1 миллион тонна ашлыкны республикадан читкә чыгарырга тиеш. Моның өчен хәзер шартлар булдырыла. Грантлар бирү, мини-фермалар төзү, терлекләр сатып алуга субсидияләр гамәлдә кала. Быел кече хуҗалыкларга федераль һәм республика программалары буенча 1 миллиард 200 миллион сумлык ярдәм каралган. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.